Selam dostlar. Bugün bizden 30. Чыгарылыш. Yavaştan. Oyna kazan, oyna kazan, oyna kazan, oyna kazan. Selam dostlar. Bugün bizden Qozon Qoyni Top Show'nun podkastının 30. çıkarılışı. Yangadan 30, yangadan 3. Hem bizim bugün kısa lakin iki mühim haber var. Xəbər, tema. Haber da ol, tema da ol. Көңілі de ol, көңілсіз de ol. Hem birisi vroде бы yaxşı haber kibik, ikincisi dünyаны билеп алған. Birincisinden başlayız. Ул açılу периоды bizning. Bütün әйберләр дә açıldı şәһәрдә. Җәйге верандалар. Һәм аш кешеләр. Bütün кеше дә урамга чыкты. Йөриләр массалы рәвештә. Как будто бы бер нәрсә дә булмады кебек. Һәм мин сөйләшкән һәрбер икенче кеше әйтеп барды миңа имештер. Нинди инде коронавирус? Ул юк бит. Мин кичә концерт алдында утырамын, что яшәм музыкантларга әйтәләр, бу фарс, качан бу фарс бетәчәк? Мин әйтәм, нинди фарс? Ну, менә бу әйбер. Һәм алар әйтәләр, без эшли алмадык. Кабы клублар мәсәлән ябылмады ди. Тышып гына эшләдек үзебез өчен. Төнге клубма? Үзебез өчен дип инде. Рестораннар шулай теге үзебезнең клиентура бар. Кирттек кешеләрне ничегенде кертмәскә сыйлар бит инде. Алып баручылар әйтә, алып бардык инде, ничегенде кеше каршы әйтәсен сыйлар бит инде алып барырга. Алып бардык. Нәрсә алып баралар? Ну, шыпырт кына инде чаралар, мәсәлән, туган көннәр, анда туйлар. То есть, димәк, хәзер ачык рәвештә инде шуңа күрә минемчә монда бер проблема без әле теге психологик яктан әле бу пандемияны узмадык, ә безгә инде менә сезгә бүләк барысы да әйбәт, рәхәт дип инде бирәләр. Ә без теге сез бит аңлыйсыз барысын да, сез без сакланып бирерсез. Ә кеше инде ничә 2 ай утырып иде, әйтә, юк, без это кире все. Идегез кире кайтабыз, җәй бит инде хәзер. Дөресен әйткәндә, мине соңгы атнада генә курку алды, чөнки бер кеше дә сакланмый башлады. Димәк, шундый хәбәр чыкты имештер, урамда ул бик авыр, авыруны таратырга. Ләкин мәсәлән, минем арада гына берничә дустым гаиләсе белән авырып чыкты. Алар җиңел рәвештә булса да, бер атнаманда шундый хәлсезлек белән, кемнеңдер температурасы булып, шулай уздырып җибәрделәр. Һәм минемчә артык тиз менә ул барлыкка килде инде шундый. Артык тиз шикләүләрне бөтенесендә алдылар. Теге шикләүләр керткәндә мин уйлаганым, ничек инде шулай өйдә утырырга кирәк, SMS җибәргә кирәк. Тиз керттеләр дә, тиз алдылар нәрсә. Ну мине бу бик каты шикләндерә, чөнки ничектер логикага туры килми кебек. Чөнки карадымы син шундый резонансный теге ТНВ-дагы тапшыру? Ну, аңлап була. Без менә бу ТНВ-ны карасаң, гомумән мондай берне, монда мантыкны аңлап була. Бу теге сәламәтлекне буенча түгел, сәламәтлек темасына бәйле түгел. Мәсәлән, менә без кешегә шикләр бирдек. Карыйбыз ничек алар буларны үтәмиме. Ярар. Хәзер без аны алдык алар шикләрне. Хәзер кешене эшләячәк. Монда, мәсәлән, ТНВ-ны, мин яхшы аңлыйм. Яхшы, мәсәлән, Мәскәү безгә бер әйтә, ә без киресенчә менә без кешегә күрсәтәбез инде. Карагыз, инде хәлләр бездә бар. Без әлбәттә каршы чыга алмыйбыз. Мәскәүдән арыймы, ләкин менә без шундый ишарә Син әйтмәкче буласың, Мәскәүдән килгән шикләүләрне салырга вакыт инде. Ләкин күрсәтәләр, безнең әле хәл барыбер типа авыр. Сакланабыз. Но яшен алар әйтмәде, юк, инде бездә хәлләр начар дип инде. Ничек инде бездә 40 кеше генә 40 көн авырый. Бездә алдагы булырга тиеш. Ләкин дә ничектер әйтергә кирәк кешегә, сез уйламагыз, чынлап та 40 дип инде. Мин уйладым, ТНВ-дә махсус аны чыгарганнар кешеләрне әзрәк куркытырга. Ләкин менә мин соңгы 2-3 атнаны Ширекүлдә бик еш булган кеше буларак әйтә алам. Анда кешеләрнең, белмим, 100дән 1 генә маска белән нәрсәдер сатып алырга килә. Перчатка кия, калган кешеләр бердә сакланмый, балалар бергә уйный, миллион бала һәм көне-төне паркта кеше. Мен узган теге җиңү бәйрәме түгел инде. Җиңү бәйрәме? Юк, 24 инде мин барганым Лаешка, теге Лаеш пляжына, анда шылрым тулы пляж. Бөтен кеше. Син нәрсә дип бардың?
Ну, қорға қызық бітен екенсі. Мен анда пляжға бармадым, енді мен қарадым да, мен сразу кеш болмаған жерге тайдым анда. Барында орындарында екен. Ну, кіші құйына. Кіші құйына, ну, қызық нешек нәрсен қажыр өзім хис ететім. Чөнки миңа, мәсәлән, Петербургтағы болған хәлдер бек ну, қорқытты. Чөнки анда мәсәлән бар парк 305 есімде бір орын, зур бір парк енді ол. Ол вообще анда хәтта қома көрінмеген кішіден ары. Кіші көп болғанда. Әйме, ашылық тайтылар Петербург қастасында, онда ол вақытта бір 600 орынға қалды деймінде. Не қазір, тағын бір 3 күн туы ашағы деп енді. Күші вақытта. Вот, біз неге бұл теманы көтердік, мен біз шылай біраз тышқы яқтан шылай Европа шақады яшай башладық енді. Мен сен өзің айтасың, сен шерік көлде отырасың демек. Бүтін кіші ял ете қазір. Пикниклар. Парклар не қайды, міне кішіні жәлеп ете башылады, шынлап та, емі. Бүтін су ярлары кіші білен тұлы, анда міне интегі Европадағы олай берен, қай кіші орамда стәл жерінде отырады, шай ішіп отырады. Жейгі террасылар бір ұндап қарарды. Біз білік айта бетің нешкенде бізде Европадағы бұл тұрмылар тегеді. Хәтті түркілер, мысалы, отыралар, гілі, емі күннер бұй анда шлемеше білік. Mesela Paris'larda, London'da kişi mesela yerleşken indi mi? Oramda gana vakit uzdırık. Hazır bizim de var bizde. Kendi orunu tabıldan da üstlerine koydu da mene bizde işlerge kirek dibindeyim. Lakin Allah'ım inşallah birisi de tegelik ki finanslara koymadı. Aymayalar ettiler. Bu elbette nider şoğu yolu bulgaydı lakin. Esen kalır için. Ха mesela bizge bir tanış birinci енді restoran yapıldı mesela min kişi yapılan Камора yapıldı biz Камора yapılған. Biz anda uzgan yılını bit session'ın фатирин uzdırgan idik. Хамалар еттілер міне біз ол пиццаны на вынос сата алмадық. Çünkü ол біздің рецептурасы шундай, аны міне әзірген рәвіште тапшыруға керек кішіге. То есть пиштен енді. Біз аны қойдыр бір сағат бойы отыра алмайбыз деп енді, хамы яптылар. Хам бір 30% шоя болашақ. Хам шуңа достар кім әлі өзінің яратқан ресторана бармады, лекен заказ бермеді. Бәлкі аны соңғы күндері боладыр. Қора сезілмей, 30% деп сезілмей. Білмеймін, аны санарға керек. Міне бұл ашылуда нәрсе жетмеді менімше. Урамнарда қазір бейт міне парад ұзды. Демек парадтан соң нәндейдір қоғида болырға тейір урам шаралары үшін. Çünkü президент білән дә очрашканнар иде бит нәндейдер блогерлар. Анда Вероника Кузнецова әйткән иде, менә концертлар безгә җитми. Хәзер бит соңгы этап нәндий калды. Музейлар ачылды, кибетләр ачылды. Китапханәләр ачылды. Китапханәләр ачылды. Кстати, китап йортына 1 ел була икән, 1 июльдә. Яздылар әле безнең миңа. Һәм калды сәүдә үзәкләре. Сәүдә үзәкләре Казанда. Башка җирдә ачылды бу гайме. Һәм концертлар, театрлар. Демәк, бу ике бер кинотеатрлар. Әле белмиләр залда ничек кешене утыртырга. Ләкин менә мин паркларга карыйм да, анда жәлим шуның хәтле күп кеше аудитория. Һәм анда шундый җанлы музыка булса, ул чараларда минемчә әйбәт булыр иде. Әгәр дә бөтен чикләүләр алынган икән, ник артист кешене, җырчы кешеләрне поддержка кирәкми, алар бит инде күпме утыра эшсез. 2-3 ай. Алар берни эшләми. Ничек акча эшли? Анда мин Инстаграмда күргәнем бар. Ничек эшлиләр? Кайбер корпоративлар инде уйный хәзер. Мәсәлән. Бер корпоратив аена бер корпоратив ашаталаны икән. Белмим анда, кеше әйтә, менә мин бер белән шөгыльләндем, хәзер ул миңа акча китерми. Башка эш тап. Белмим, мәсәлән, не проблема. Алай дип Крис бар инде ул, ләкин әйдәгез кешене чыгарыйк, кеше утырсын, кеше аклашып бербез. Син концерт нәрсә өчен киләсең концертка? Күп кеше музыка өчен бармый анда. Музыкаларның 5нче урында гына анда. Камышы кеше менә мин теге, мәсәлән, хардкор концертына анда мошка киреп, битеп, сикереп анда бөтен эмоциялар бирер өчен. Әйме, әгәр ул консерватория булмаса, бәлки консерваторияны ачып буладыр анда бер 5 кешене кертергә. Ник аңламадым синең фикерне. Монда ничек? Нәрсә, урамда кеше килә, карый. Вот урамда алар ничек керәләр, ничек утыралар, алар ничек чыгалар башта анда, Менә хәзер күлдә ничек утыралар? Таралым. Анда ул бит беләсеңме нәрсә, мин бөтен менә бу чикләрне нәрсә карыйм, алар әйтәләр. Без менә сез теләгәнчә эшләдек, вирусны ничек көйләп булмый ул.
кешедән без масканы кидек, ләкин син масканы кисәң дә, бардың син белмим кемне бер пенсионерны җирләргә бардың да, аннары вот шалдан кеше сөйли бит. Ковидный похорон дип атала хәзер. Шуны төшенчә, һәм все бетте. Бәлки булды, яки булмады. Шулай, бәлки шикләр куеп буладыр, ләкин минемчә кеше бит, ну, күп кеше бармандай бергә. Кеше, мәсәлән, ну, кеше әйтә, мәсәлән, театрларга билет сата башларбыз без, а шулайрак кеше барманда. Шул кадәрме? Барачак инде Рәдиф күренә бит. Кафеларда уйлаган идек, кеше белән тулмас. Мәсәлән, мин күргән идем, май айында кайбер театрлар алар билетлар кассаны ачкан иде. Игълан бирмичә генә. Карарбыз дип. Кеше әйтә, сатмый алмыйлар билетлар. Ну, кеше, мәсәлән, театр сөючеләр иде булырга тиеш, алар бит һәр көнне карарга кайчан. Хәзер минем шик калмады, чөнки ачканнан соң кеше шул кадәр ыргылды теге төрле якка. Төрле кафеларга тутырдылар, минемчә шулай ук театр һәм концертларны да тутырачаклар. Карабыз. Ярый. Димәк, мин монда музыкантларның ягында булып чыктым. Юк, мәсәлән, мин Кушча үткәргән, катнашкан идем онлайн концертта, теге яшьләр көне. Көндә, хәтта менә концертны уздырганда да син анда фактор риска чөнки сез ну, нидер бер бүлмәдә, ничәмә кеше анда йөри, бер хал белән слот йөри. Сезнең онлайн булдымы? Онлайн була, ләкин ну, как будто бы типа кешене саклар өчен дип ясалар бит инде, ләкин анда ничә кеше катнаша алып берде. Һәр онлайн концертта анда күбрәк сакланырга кирәк бит инде. Ләкин менә шул музыкантлар әйтә, мин миңа ышанмыйм. Һәм син дә шулай башлыйсың дип, ләкин чынлап та ул кадәр күп сакланырга кирәкме дип инде. Кай вакытта уйлый башлыйсың дип. Ләкин бу психологик хәйбер. Ләкин менә вакыт узгач, бер октябрьләрдә белмим, анда кышка таба син бөтенләй ияләшеп бетерсең, син бирисең, белмисең бит инде. Всё бетте инде, ну бар дип, кеше үлә, кеше авырый дип инде. Ну, чикте без яшьтек. Бәлки менә бу психологик чикне узгач, концертларны да иркенрәк рәвештә үткәрергә булачак була дип. Кара әле, яшьләр көнендә концертны ничә кеше карады? Ой, мин карам, мин бер 130 мең булдым анда. Ну, ВКны счетта булмый инде. ВК ничә булды? Ну, вот мин кергән идем көндез, анда 150 мең иде. Ну, алар озак бардылар. Менә алар 3-тә башлаганнар иде концертны. Ул гадәттәге Волга төркеме үткәрә торган фестиваль иде. Алар аны гадәттә. Волга фестиваль. Алар аны башта үзләре үткәрә иде, алар Минмол белән туслашып инде. Аны теге яшьләр көненә багышлап үткәрә башлар, узган елны алар үткәрделәр аны теге Ричпортта, Елга портында. Һәм бу еллар алар нидер бер время молодых дип атала, мин белән аңламадым нәрсә ул. Без чөнки мин аңламыйча моны бик тиз ирештирделәр. Бу әбер турында хәбәр бер миңа бер икенче көнме килгән инде, вторник көнне. Менә артистлар кирәк дип инде. Күренә. 3 көндә бөтенесен. Бер җыйдылар инде, алар гомумән шундай, ну, геройлар инде төшәткәндә, чөнки 3-тән бер 11-гә кадәр. Шуны әйтергә кирәк, безнең медитация яшәм, тайминг буенча барды. Аларның 1 сәгатькә самарды нәтиҗәдә. Юк, мин теге саннарны чагыштырмакчы идем. Мәсәлән, без ясаганда бит анда реклама бирергә тиеш, беләсеңме? Без бит реклама биргән идек. Бу менә мин мәсәлән бу сылтамасын шул көнне генә сорап таптым. Аны теге беркем дә әйтмәде, менә килегез. Ләкин мин комментарьны укыдым, кеше бик шатланды гомумән. Теге, ну, бу концерт. Һәм минем өчен мәсәлән бу мин музыкантларны алам, мин аны уйныйм. Бер 3-нче җирдә мен әйтәм, их машам вот тәйне концерт уйнаган юк. Шул кала сагындыра бай бер. Кеше булмаса да якында, ләкин син теге бирелеп уйныйсың анда. Чиктер менә рәхәт килә инде. Әлбәттә аннары авыр, бераз теге авырыйсың күп инде түгел. Бөтен энергияны биргәч, минем офисы килә анда. Су эчәсе килә, чөнки берендә кире энергия кайтмый. Кешеләрдә булмагач. Кешеләр булмагач инде бер 5 кандай чаңа теге звукорежиссер бит алкышлап утырмасын да. Ләкин ничектер менә белмим. Мин шул бөтен әйтәм, менә бу бер бөтен психологиядә, чөнки фестивальләр, бөтен фестивальләр әле Европада алар теге елга пешерделәр. Күпчелеге хәтта уже бөтен солдаттар яши башлады. Ну, битләрне күпләп саталар инде. Чөнки анда 2нче елга. Ну, ярар, шундый теләктә калабыз, бу ачылу яңадан ябылуга китермәс. Казанлы кайнатучыларга кайнар сәлам. Әлеге темага сез сорагач, мин дә үземнең фикеремне белдереп карыйм. Татар чараларына, татар эстрадасына, ивент индустриясына пандемия нинди тәэсир ясады һәм ясый. Бу очракта аерым бер тел
яки милләт өлкәләренә генә дип айырмас идем мин, чөнки әлеге вазгыять, әлеге ситуация бар дөньяда, бар җиһанда. Шуңа күрә менә шушы өлкәләр теләсә кайсы илнеке, милләтнеке, вәкилнеке бер тирәдәрәк. Нинди хәлдә соң менә шушы индустриялар? Җавапны бик кыска гына, җайлы гына әйтеп була. Аңлаешсыз хәлдә. Бу пандемияның әле ахыры күренми, шикләүләрнең теге тулы 100% алып ташлануы әле күзәтелми, әле хәтта икенче дулкын турында да сүз йөри. Менә шушы сүзләр, менә шушы ситуация әлбәттә инде тотрыклы бер хәлгә килеп, тулы кешенә эшләп китергә комачаулый әлеге өлкә вәкилләренә. Безнең Татарстанда гына карасак та, банкетларга килсәк, банкет ивент индустрияга, түгел банкет залларының кайчан ачылып эшли башлаячагы тулы кешенә билгесез. Әле дә булса бу датаны әйткән кеше юк. Һәм шунлыктан бу өлкәдә исән калыр өчен дип әйтик инде. Нинди булса чара күрергә мәҗбүрләр банкет заллары хуҗалары, ресторан хуҗалары, кемдер законнан качып, законны бузып дип әйтик инде, качып эшли. Андый банкет заллары бар. Кемдер законны үтәргә тырышып, шушы закон мөмкинлек биргәнчә эшли. Шул вариантларны әйтик, әйеме? Минем туйларны, банкетларны вариантларда уздырган очракларны ишеткәнем булды. Ләкин шулай ук бер мәгънәсезлек килеп чыга. Күптән түгел бер банкет турында ишеттем мин. 150 кеше кергән, 150 кешелек банкет оештырганнар верандада. Бер яктан верандада оештырырга ярый дигән сүз закон дип әйтик инде. Мондый мөмкинлек бирә, икенче яктан 150 кешене кичкенә генә верандага кертеп оештыру, бәйрәм оештыру, бу мәгънәсезлек. Шуңа күрә әлеге көнгә кадәр бу индустрия ничек трансформацияләнә, ничек үзгәрә, билгесез. Бәлки алдагы фаразларга килгәндә, әле монда кешенең, бәйрәм уздыручының, гомумән халыкның да финанс мөмкинлекләрен исәптә тотырга кирәк бит. Әле банкет залларының ничек эшләве, ничек нинди мөмкинлекләр бирүе турында гына сүз йөртеп булмый. Кеше гомумән масса күләм чараларга сугынырга мөмкин. Һәм бу күзәтелә дә финанс яктан да, кәефи ягыннан да. Шуңа күрә әлеге индустриядә менә зур ураганнан соң, давылдан соң, урманнар үз рәтенә килгән кебек, табигый рәвештә үз урынына азмы-күпме кайтачак. Ләкин әле бу гарантия бирми, бернинди гарантия бирми. Менә бу индустриялар моңа кадәр нинди көч белән эшләсә, шундый көч белән эшләячәгенә. Барыбер дөнья кризисы, барыбер менә бу мин әйтеп узган кеше кәефе үз эзен калдырачак. Һәм берни кадәр барыбер кимиячәк әлеге чараларның саны да. Һәм шушы индустриядә эшләгән кешеләр пропорциясы да әлбәттә ки. Күпләре мәҗбүр булачак үзләренең профессиональ сыйфатларын кулланып, аңа охшаш башка индустриягә күчергә, я исә гомумән икенче өлкәдә үзен сынарга. Масса күләм чаралар турында, мин күбрәк хәзер монда банкетлар турында сөйләгәнмен дә, масса күләм чараларга килгәндә шул ук хәл күзәтелер дип уйлыйм инде мин. Акырынап кына хәленә кайтыр. Менә шушы чараларның узуы, бәлки саны, шулай да санга караганда мин бераз пессимистик фаразда. Шулай дип нәтиҗә ясасак, безнең алдагы фаразлар бик үк оптимистик түгел.
Ләкин дөньяның тиз үзгәрүчәнлеген исәпкә алсак, без хәтта алдагы ярты ел, 1 елда да ситуацияның нинди якка үзгәрүен төгәл әйтә алмыйбыз. Хәтта бу өлкәдә озак еллар профессиональ хезмәт иткән кешеләр дә бу фаразны төгәл әйтеп бирә алмаячак. Вакыт күрсәтер дигәнсе генә кала. Бу никадәр үстән генә биргән фикерләр. Ләкин алда якты көннәр киләчәгенә зур өмет, ышаныч бар. Әгәр дә милләт мәсьәләсенә килеп кушылсак, нәкъ безнең үсеш, милләтнең үсеше берникадәр шушы чараларга да килеп тоташа, аларның популярлыгына, аларның санына. Никадәр күп һәм сыйфатлы итеп без үзебезнең миллилегебезне күрсәтәбез, шуның кадәр кычкырабыз дип әйтергә бу очракта. Шуның кадәр безгә яхшы. Кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан. Һәм безнең икенче тема ул күптән бара торган әйбер, никдә без ул берен күтәрмәдек, менә сәйтәсен паркларда кеше җыела, Америка Кушма Штатында кешеләр урамда җыела. Һәм анда Black Lives Matter дигән хэштег белән шундый акция бара инде, ул афроамериканнарның теге хәле турында инде. Татарча ничек булу Black Lives Matter? Ой, теге Black Lives Matter русча булу каждая черная жизнь важна, получается. Һәрбер кара тәнле кешенең Язмышы да мөһим. Мөһим анда, чөнки хакыйкатьтә юк, һәрбер кешенең мөһим. Ләкин бу тип анайтсаң, бу инде расизм булачак, чөнки монда әйтәбез, кара тәнле кешенең хәле начаррак. Монда тип бергә булмый. Без бу турында әйтәбез. Нәрсәдән башланды ул? Анда Джордж Флойд исемле бер Кушма Штатының гражданины инде, ул ничектер анда нәрсәдер кибеттә сатып алган инде бер әйберләр, анда теге ялган купюра дип уйлаганнар иде, полицияны тотты һәм аның нәтиҗәдә үлде. Аңлаумча, аның теге муенына аягы белән баскан полицейский, Тизе белән басып, будымы ул. Ул кычкырды, I can breathe. Ул can breathe әйткәч, син суалсың дип, нәтиҗәдә үлде инде. Алар беләндә бу кешеләр берсе белән таныш булган икән. Хәтта һәм аннары теге, ничек инде бу әйберләр гел кабатлана. Берничә, шундый зур рәвештә инде бер штатта бер полицейский нашел афроамериканецны үтерә. Чөнки ул mesela афроамерикан. Бездә кебек инде менә моны дөресен бу турыда сөйләшкәндә безнең кешегә кирәк безне якларга инде. Без әйтәбез mesela кеше әйтә, менә таҗиклар mesela, шик туа безнең, алар безнең өчен шик кешеләр. Кара халык, алар сүз бар. Әйтәгә, алар безнең эш урыннарын алар дип инде, күп нәрсә инде теге. Һәм гомумән бу бер турында сөйләшкәндә, Америкада бу зур гауга күтәрелде, кеше урамга чыган, алар үзгәрешләр таләп итәләр, анда үзгәрешләр барырга килә. Америкада гына түгел, әйтергә кирәк, Америкадан башка илләргә дә, Европа илләренә дә. Анда музыкантлар анда акча бирәләр төрле оешмаларга, анда төрле флешмоблар уза инде. Һәм анда нәрсә кызыксындыра инде менә Россиядәге реакция. Беренчедән анда бөтен күп кешелек игътибар итә, менә анда вандализм бара инде, теге кешеләр витриннарга менә алар нәрсәбен шөгыльләнәләр. Аңлашыла инде бу теге бик аз кеше әйбер белән шөгыльләнә. Кай вакытта бөтен сугышчылар мародерлар бар, ләкин сугышның теге исеме мародерлыкта түгел. Икенче әйбер менә мин бер 2 көнлек укыган идем, бездә бар шундый бер без Африка теге халкын Совет күзлегеннән карыйбыз. Бездә метелек Африка булган инзурдус, Кытай кебек илләре бар иде. Без аларга социализм төзердек, ярдәм иттек. Һәм менә бу теге көлкеле аларга караш шул әйбердән күчте инде хәл вакытта. Без Африкаларны шулай кабул итәбез хәлки заманда. Менә без аларга шундый теге кеше энем кебек инде. Без аларга ярдәм итәбез инде. Без хәтта аңлабыз, mesela хәзерге вакытта Африка бик төрле, ул шундый континент, анда бик бай бар дәүләтләр. Ачык демократик илләр бар. Бездән дә бәлки байрак кайвактан да нефть таптылар. Күп илләрдә бар бик ярлы, бар теге гражданлык сугышы булган. Бар, анда бик кызык була. Һәм континент. Менә шул төбәбер, без инде бер теге 75-нче елларда булган кебек,
Менә бер шундый бер зур бер континент. Артта калган халыклар, анда стереотиплар һәм фалян, һәм әлбәттә нинди арны проблемалар булса афроамериканецларның дип инде. Вот, шул. Белмим, синең караш ни? Мин аны сизмим дөресен әйткәндә, кара тәнләргә карата бездә. Ләкин гел аптырыйдым, безнең бит 1-2 ел элек кара тәнле студентны үтерделәр анда, 1-2 егет. Тоже ниндидер китаплар укып анда, ниндидер башлары киткән инде. Һәм минемчә бездә аларның урынын чынлап та Урта Азия халыклары, Кавказ арты халыклары алган. Чөнки Азәрбайҗаннарга, ниләргә, хәтта бездә татарларда менә лексиконда кайбер апалар анда хәтта әйтәләр теге, әй, кара халык типа алдалый нитә фәлән дигән шундый ниндидер бытовой шовинизм дип әйтәм инде. Андый проявлениялар бар, ләкин ул андый зур проблема түгел Америкада кебек. Чөнки Америкада ул халыклар бит кол булган. Бездә Советлар Союзы вакытында алар союзный республика булган. Бу бөтенләй башкачарак мөнәсәбәт ул халыкка карата. Анда менә ул кыллык, Ак Америка, одноэтажная Америка, хәзер Трамп килү, фәләннәр, ул бик процесслар ничектер нитте, обнажились дип әйтәм инде. Менә мексиканнарга карата, шуннан анда бит кара халык ул бит афроамериканец кына түгел. Шайтан да каралар бар, утраулардан килгән, якын тирәдәге илләрдән килгән кара тәнле кешеләр бар. Ләкин менә системаның үзенең карашы имештер менә бу халыкта җинаятчылар күбрәк, анда әгәр дә кара тәнле кеше анда чаба икән, димәк нәрсәдер урлап чаба, шундый стереотип караш чынлап та бар. Димәк расизмларда чынлап та бар. Анда бер кирәк, күпчелек, күп проценты аларның мөселманнар. Кара тәнле кеше. Анда, чөнки алар инде тик үзенең өчен яңа идентичность эзләп, мин ялгышкан тарихта, ләкин бу әдәмез, кайыкта өйрәнгән идем, теге, мәсәлән, теге башын төшенчә ислам хип-хопы. Мөселман хамал арасында Америкада күп ислам хип-хопы бар. Теге мин өчен интеге билгеле мәсәлән рэпер Mos Def. Шундай, хамал мөселман. Алар 50-40 елларда менә шул вакытта менә яңа эзләп мөселманлыклар була, күпчелеге анда кайватлар бик шундый чигаторга инде правоцентричнилар анда. Шундай бик каты мөселманнар инде. Хәтта безгә бик якын булмаганнар анда мухайндым теге намазны да укымыйлар, теге романны кабул вот Аллага ышанырга кирәк һәм шуның белән теге. Ләкин махсус рәвештә киенәләр һәм фәлән әйберләр. Чөнки мин әйтәм, алар бик төрле. Һәм мине бу бер нәрсә кызыксынды. Гомумән менә бу бездә булмаган инде теге реакция. Дус кешендә кеше үлде, һәм теге ут кебек кабынды да, монда алар бит чынлап та теге социал дистанцинг пандемия барысында утыралар өйләрдә, монда әйбер булды да шыпырт кына, һәм кеше чыганда, һәм төрле кешеләр чыгадыр сөнкәндә. Мин мәсәлән теге музыкантларда күрсәтеп торам инде, минем яраткан музыкантларым, алар менә язалар инде, менә моны эшләргә кирәк, миңа нәрсә теге шатландырдан да Пол Маккартни язган инде бер әйбер. Менә без гомер буе аларның музыкасыннан өйрәнеп акча эшләдек дип инде. Ишин дип заларга, ярдәм сүзе кузумыйк инде. Алар булмасалар без каял булыр иде хәзерге рәвештә дип инде. Һәм мин монда инде параллель үткәрәйдем, мәсәлән, бездә кайчан менә бу элекке социалистик дәүләт республикалар безгә шундый ярдәм бирәчәкләр дип инде. Чөнки бездә хәзер инде эзлибез инде теге үсеш юллары инде. Мин мәсәлән хәзер карадым шул Төньяк Африкадагы музыканы тыңлап йөрим, чөнки алар мөселман халыклары, аларда мәсәлән ритм бар. Миңа ритм татар музыкасына җитми. Яисә мин мәсәлән Ирак, Афганистан теге мәдәниятен өйрәнәм. Һәм мин әйтәм, әгәр дә мәсәлән безнең таҗиклар эштән соң клубларга барып, анда үзләре музыкасын куя башласалар, безгә бик каты тәэсир итә. Без тәэсир итә, һәм музыка үзгәрә, чөнки мәсәлән без таксида йөрибез бит, анда бит кеше һәрбер үз музыкасын тыңлый. Һәм син колак сала башлыйсың. Нәрсән да алар нинди битлар кулланалар. Бар бит мәсәлән Манишанда. Берләр,
бик mesela мин mesela сиңа җибәргәйнем теге Фарди исемле Мәскәү Азәрбайҗаны, анда шундый теге гангстер рэп теге анда һәм анда шундый бер кызык әйбер бар, ул теге кешеләрне милләтләргә бүлми. Это черные, окей, мы черные. Барыбыз да. Әйме. Азәрбайҗаннар да, грузиннар да, әйме, һәм без күп, без бөтен җирдә бар дип инде. Шундый бер һәм ничектер бер яктан ул миңа якын булмады. Икенчектер менә мин, ну, димәк феномен шундый бар. Әйме. Шиктер менә бу әйберләр һәм интеграция үсә бара. Димәк. Рәдиф, бездә кемнең lives matter? Хәзерге вакытта Россиядә. татарларның. Ну, син татар буларак әйтәсең. Әлбәттә, мин үзем өчен Син уйлыйсың шундый бездә шундый кимсетелгән ничектер система рәвешенә кимсетелгән халык дип. Мин гомумән бу бөтен фәлсәфә ягыннан карасам, мин бу әйберне стереотипларга каршы көрәш дип карыйм. Һәм ничек булса да татарларга карата йөзләгән стереотип бар. Һәм сен белән, ну, кеше белән аралашканда, син гел шуны теге бераз мсынып торырга тиеш инде. Ну, у вас там то-то, метем. Ничек инде? Ну, ул сиңа каты прям тияме, синең тормышың каты кысамы ничектер. Юк, бу стереотиплар кеше Ну, Татарстанда ул бит читтә генә түгел, ну, үзеңдә генә, мәсәлән, ну, кеше әйтә, мәсәлән, менә бу, мәсәлән, татар минәте, бу татар минәте түгел, бу, мәсәлән, татар кешесе, бу татар кешесе түгел. Бездә бу әйбер хас, бу хас түгел. Бу шулай ук теге. Һәр каралар синнән күрә инде. Афроамериканец Нам ваш проблема. Без барыбыз да рэп тыңлыйбыз. Юк бит инде алар шуяшмыйлар бит инде. Аларга бит әйтмиләр. Юк, кара, Америкада тагын нинди проблема бар социаль яктан. Бу стереотип кына түгел, чөнки алар күп очракта әле дә гетто кебек яшиләр. Аларның районнарына инвестиция килми. Аларның яхшы мәктәпләргә керә алмыйлар укырга, ниндидер махсус программалар уйлап табырга кирәк аларга. Һәм шундый социаль программа. Аңлыйсызмы, татарларда юк бит шундый, менә сез татарлар яшәгез әле менә трущобаларда. Кара, юк. Сезнең урын анда дергушкада. Ну, мәсәлән, кеше әгәр дә укырга телик, ну, хәзерге вакытта татар рус теленә күбрәк игътибар биреп, рус телендә өйрәнергә тиеш, һәм ул рус мәдәниятен университетларга кереп, аны өйрәнергә тиеш, һәм аннары, белмим, инглиз телендә, рус телендә монографиялар ясап, кандидатская разып өйрәнергә тиеш. Интеграция безнең кеше, чөнки без гомумән күптән инде империянең бер өлеше, әйме, һәм безнең бөтен тарихыбыз шул империя аша. Мәсәлән, без узган подкастта эшләшкән идек Хаҗи Әхмәтов белән, Нияз абый белән. Һәм әйтте, менә без империяның капылчыгы түгел, без бер сан без ничек булырга? Үзебез империя. Үзебез турдан туры теге кемдер аркылы үсәргә тиеш түгел теге. Шундый, әйме. Һәм менә монда мин бөтен теге күп проблемалар күрәм. Аңлашыла, мәсәлән, нигә Афроамерика теге кешеләре, мәсәлән, шулай яшиләр, чөнки аларга мөмкинлек бирмиләр. Әйме, алар гражданнар булса да, элекке коллар һәм гражданнар. Һәм менә бу теге күп милләтле дәүләттә чынлаптан да һәр кеше әйтә, мин итальян кеше, ләкин мин Америка. Ләкин шул вакытта итальян кешесе. Миңа беркемдән мәхрүм итми ул әйбердән. Ә бездә киресенчә, безгә хәзер әйтәләр төрле әйберләрен. Ну, менә бар шундый фикер, мөселманнар Россиядә, алар шундый тоже, аларның lives matter. И ул фикерне язып чыккан мәкалә буларак журналист Диләрә Рахимова. Без аның белән аның фикерен сорап алырбыз. Мин сүзне ерактанрак башлыйсым килә, һәм дә 2011 елга әйләнеп кайтып, хәтерлисездер, шул елның башыннан гарәп язы дип аталган бик зур күтәрелеш, хәрәкәт барлыкка килгән иде. Ул да ислам дөньясының бик зур өлешләрен яулап алды. Каядыр уңышка иреште, каядыр уңышка ирешмәде. Ләкин бик яхшы хәтерлим мин шул вакытларда сәясәтчеләрнең, политологларның әйткән сүзләре. Шушы ислам дөньясының бер-берсенә теләктәшлеге нигезендә менә бу күтәрелешләр, хәрәкәтләр Урта Азия илләренә дә килеп җитәргә мөмкин. Һәм шуның нигезендә безнең илебездә Россиядә мигрант буларак яшәүче мөселманнарга да таралырга һәм Россиядә моның шаукымнары булырга мөмкин дигән сүзләр йөри иде.
һәм бу юлы Америкада Black Lives Matter хәрәкәте күтәрелеп киткәннән соң шундый ук сорау туды. Безнең җирлектә бу хәрәкәт теләктәшлек таба аламы, фикердәшләр таба аламы? Берничә атна күзәтүләр нәтиҗәсендә без күрәбез, бу Black Lives Matter хәрәкәте безнең җирлектә ничектер салкынча кабул ителде һәм битараф дип әйтергә дә мөмкин. Моның сәбәпләре турында уйлаганда, әлбәттә, иң беренче чиратта шундый фикер килә башка. Хәзерге пандемия вакытында халыкның уенда сәясәт белән шөгыльләнү түгел, халыкның кайгысы, тамак туклыгы һәм дә үзенең якыннарының иминлеге. Шулай ук бик зур сәбәп дип уйлыйм мин. Бездә теләктәшлек тудырмый һәм Россия мөселманнары әлеге хәрәкәтне үзләренә якын, үзләренең мәнфәгатьләрен чагылдыручы дип кабул итми. Мөселман мәнфәгатьләрен яклау темасы бездә бөтенләй актуаль түгел дип әйтеп булмый, әлбәттә. Киресенчә, бездә мөселманнар үзләренең сәяси димәс идем, ләкин иҗтимагый һәм дини күп кенә хокукларның кысырыкланган булуларын сизәләр. Һәм шул ук вакытта хәзер күрәбез, бу турыда кычкырып, авыз тутырып әйтергә теләүчеләр дә күбәя бара. Ләкин шулай да безнең җирлектә менә шушы мәнфәгатьләрне яклау, хокукларны киңәйтү темасы күбесенчә башка төрле формага терелеп бирелә. Әгәр дә Black Lives Matter кебек һәм хокукларны яклау хәрәкәтләрендә аларның фәлсәфәсе төбендә бик гади фикер ята бит инде. Һәр кеше дә кеше, һәрбер кеше үзенең милләтенә, диненә, тәненең төсенә карамастан бер-берсенә бер тигез. Менә шушы фәлсәфә безнең җирлектә башка төрле формага терелеп бирелә гадәттә. Ул да булса милләт-ара татулык, халыклар дуслыгы. Менә шундый риторика белән бездә ул алга сөрелә. Шуңа күрә дип уйлыйм мин, Россиядагы мөселманнар карыйлар Black Lives Matter'га, ләкин аңламыйлар.